Дуслар, сезнең яшьлек тавышы хит парадында сәламле мин Мөнир Рахмаев. Бүген мин юкка гына патша ролендә тормыйм. Бүгенге тапшыруда без яңа фәрманнар һәм указлар турында сөйләшербез. Төгәлрәге безнең резидентлар патша булсалар, беренче чиратта нинди кануннар кабул итәрләр иде? Озак сузып тормый, башлыйбыз. Бер нинди дә кануннар һәм указлар безгә ире яңа резидентыбызны каршы алырга комачауламас. Дуслар, бездә премьера. Рәхим итеп каршы алыгыз. Шақына елмаюлы yüzің көз алдыма келе таңнарда әни өмір керек болды сенің көңіліңне оңларға шатлыққа бір шуға салған меңі төсмерлі өмір жарың біз бір шатлыққа бір шуға салған меңі төсмерлі өмір жарың біз ишетәм күк тынлығында туған негізінен әни нешегізілі өзәгі біз едің сен біздің әни қадірлесі келе жетмегендір күбек жылы бас бір шатлыққа бір шуға салған меңі төсмірлі өмір жарың қарашыларың қалған тәрәзілеріні сүртен түліріп сенің көзілер түсі тәрәзәлер біздің өкіті қаман білміріп әни қадірлесі келе жетмегендір күбек жылы бас бір шатлыққа бір шуға салған меңі төсмірлі өмір жарың біз бір шатлыққа бір шуға салған меңі төсмірлі өмір жарың біз меңі төсмірлі өмір жарың біз меңі төсмірлі өмір жарың
Раян Садриев сайлауларда катнашып президент вазифасын башкара башласа, барысында атнага бер тапкыр концертларга йөрү кагыйдәсен кертер иде. Ни өчен? Чөнки Раянның фикере буенча мәдәни яулар кешеләргә стресстан арынырга ярдәм итә. Хәерле көн. Илкин яңалыклары белән таныштырабыз. Азык-төлек җитештерү буенча республикабызда исәп-хисап алу эшләре бара. Кызганычка каршы, районыбызның Алга күмәк хуҗалыгы исемлекнең иң арткы баскычында. Чираттагы матур жылы эчтәлекле хатны безгә яза Уфа шәһәреннән Кәримов. Сез Садриев бүгенге көннән башлап шушы колхозга минем өчен колхоз председатель булып каласыз. Мин сәламәтлекләрен ныгытып диңгезләргә, ял итәргә барып кайтам. Сез риза буласызмы бу эшкә? Риза. Кая басқанымны білмей киліп життім йөгеріп. Дәштің мені яннарына сен қаймақлар пешіріп. Қаймағыла көңілләрім туярымы, яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы. Қаймағыла көңілләрім туярымы, яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы. Шәйіңні дә тағын біріні яса әлі алтыным. Әллә қоймағын сусата, әллә йөрәк ялықыны. Қоймағыла күңілләрім туярымы, яннарына дәштің мені әллә инді бәқітләрім буламы. Әлі бір Яратам, сеннен туялмам инде мин, туялсам да қойма қытам. Қоймағыла көңілләрім туярымы, яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы. Қоймағыла көңілләрім туярымы, яннарына дәштің мені әлі инді бәқітләрім буламы. Ниһаять, арттан баручы Алга күмәк хуҗалыгы күрсәткечләрен яхшыртты. Көтмәгәндә, хуҗалык район буенча иң беренче баскычка күтәрелде. Садриев булдыргансың, яхшы эшләгәнсең. Премия язабыз. Ләтәне алабыз. Айгөл Юламанова бик кызыклы кагыйдә тәкъдим итте. 6дан соң ашамаска. Беренче вакыт бу кагыйдәгә буйсынуы авыррак булыр икәнен күз алдына алып, Айгөл азык-түлек кибетләрен 6га кадәр генә эшләтер иде. Ә менә кием салып кибетләре тәүлек әйләнәсе эшләргә тиеш булырлар иде. Ахирә җыр өчен тавыш бирергә теләсәгез, 13 номерына тавыш 062 коды белән SMS юллагыз.
ышанычлы дус кирәк. Әхирәтем синең сыман, дуслар җирдә бик сирәк. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Очрашсак әгәр дә бергә, сөйләшеп сүзләр бетми. Күрешкән кебек тә түгел, безгә һич вакыт җитми. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Тормыш әші тәмлеләрен бүлешәбез геле бергә. Чын дуслыкны әхирәтен югалтмыйк без гомергә. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Без ике дус әхирәтләр, без бу дөньяның яме. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Туганнарда тату булып, шатланып яшик әле. Шатланып яшик әле. Президент булырга һәр кеше тели, ләкин андый сәләт барысына да бирелми шул, диде Җәлил Гайбадуллин. Ул президент булсам дигән хыялларында Американы басып алу турында хыяллана. Аннары ипотекаларның процентын киметү өстендә эшләргә тели. Җәлилнең җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 057 коды белән SMS җибәрегез. Баласы, иң шибәре, иң шәбе. Минем дә улым күзе нурым, тормышымның бар яме. Бу дөньяга килүеңне мин синең озак көттем. Улым күз нурым, сине мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең озак көттем. Улым күз нурым, сине мине бәхетле иттең. Әти дип сузасың син,
талпынып кулларыңны, шатланып күзәтеп торам тәүге адымнарыңны. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым син мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым син мине бәхетле иттең. Минем нәселемнең киләчәге дәвамы. Синдә ага көчле рухлы татар милләте каны. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым син мине бәхетле иттең. Бу дөньяга килүеңне мин синең узак көттем. Улым күз нурым син мине бәхетле иттең. Улым күз нурым син мине бәхетле иттең. Балтимор шәһәрендә театрга арыслан белән керергә ярамый. Шулай ук икенче каттан пешән ыргытсаң төрмәгә утырырга мөмкинсең. Аляскада пошыларга алкоголле эчемлекләр эчерергә ярамый. Бу сәйр кануннарының 1000-1 өлеше генә. Бездә андый кагыйдәләр юк. Шуңа да Нәфисә Назарова Рәсәйдә яшәгәненә куанып бетә алмый. Ә без аның безнең хит-парадта катнашуына куанабыз. Şişme yollara
яшіме, он яш қыз оны түсті. Сөйләшіп туймыйлар, туйдилер шибәрләр. Bir dağdan şişme, serengine seni şişme, serengine şiberler, dünyaya siberler, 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 serengine şiberler, dünyaya siberler, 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 siberler. Келесі резидентimiz Aygül Feyzova birinci şiratda yollarını yasatır idi. Başqası kerakmıydı? Миңа қалса, Aygül prezidentlıq үшін сайлауда qatnaşıb, мындай вәгъдә бирсә, һич шиксез җиңәр иде. Aygül'нең «Алло, дип исемләнгән җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. Минем белән бергә сине сагна, без уйнаган елга буйлары, сагынуга шифа тапмамы ди, сиңа дәшә йөгрәк уйларым. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгемә тавышыңны дәва итәсе. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгемә тавышыңны дәва итәсе. Саф сөюем, онытырмас төсле, үзе безнең шишмә моңнарын, хәтереңә төшер онытма дип, сиңа дәшә моңсу уйларым. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгемә тавышыңны дәва итәсе. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгемә тавышыңны дәва итәсе. Yıllar öder, akkan sular kebek, kıskaralar ömür yıllarım. Uçraşımda ümit idiken kebek, siңа дәшә хыялларым. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгемә тавышыңны дәва итәсе. Алло, алло, эндәшәле миңа, минем килә сине иштәсе, сагынудан талган йөрәгемә тавышыңны дәва итәсе. Сагынудан талган йөрәгемә тавышыңны дәва итәсе. Тавышыңны дәва итәсе. Dünyada бик күп кызыклы кануннар бар. Мәсәлән, Кытайда суда баткан кешене коткарырга ярамый. Чөнки бу кешенең шәхси тормышына кысылуны аңлата.
Американың Флорида штатында хатын кызларга күненә 3тән артык тәлинкә ватырга ярамый. Регина Терегулова мондый кануннардан көлеп кенә куйды. Ул президент булса, беренче чиратта егене юк итәр иде. Ни өчен икәнен аңлатып торырга кирәкмидер. Жылы яңгыр тамшысыдай кірпігіңе келе қонасым, яңгыр шишмелері болып битлеріңе келе юасым. Сенің үшін ешім бұл дүнияда, көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін ешім бұл дүнияда, көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Күкте яқты йолдыз болып, жімілдесі иді бір сиңа. Йолдыз яңгырлары болып, томасылар иді ұшыңа. Сенің үшін ешім бұл дүнияда, көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін ешім бұл дүнияда, көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Төннәріңді шәмнәр болып, сенің үшін келе янасым. Сүйерге де сүйелерге, янарыңда келе қаласым. Сенің үшін ешім бұл дүнияда, көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін ешім бұл дүнияда, көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін ешім бұл дүнияда, көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Сенің үшін ешім бұл дүнияда, көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Көңіл толы сүйуті қошып болмай бәрі қойда. Динара Рахимова патша яки президент булса, көн сайын зур флешмоб үткәрер иде. Аның фикере буенча, бию чит кешеләрне берләштерү көченә ия. Кызганча каршы, яшьлек тавышында озак вакыт лидерлык позициясын яулап килгән Динара кагыйдәләр буенча бүген хит парадыбыздан төшеп кала. Ул безнең хит парадка әйләнеп кайтыр дигән өмет белән аның клибын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узабыз. Яшьлек үтеп китәр, үтәгәннәр кайтмас, танар табада датмас. Күңелләрне ямле, матурлык һәм ярату. Яратып яшикле, яшик безне яратып, елмайып без һәр көнне.
Ленар Солтанов Россия законнарында ниндидер үзгәрешләр кертергә теләми. Аның фикере буенча бездә болай да бар, бар да дөрес. Сез дә Ленар белән килешсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 056 кодын язып җибәрегез. Яки TMTV каналының официаль сайтында тавыш бирегез. Киләсе мизгелдә яңгыраячак җыр лидерлар эшлеген ачып җибәрә. 3нче урын китте. Gayet bilir senin allarında Мәхәббәтне саклый алмадым Сине мәңгелеккә югалтканны Соңлап кына, соңлап аңладым Сүзі қия үмітлеріне Неге шулай сыңлап аңладым Ғүмірімнің асыл йылқайларын Сенсіз өттім бәғірім, сенсіз өттім Кеше сүзләренә алдандым Үз күзеңне юатырга теләр Истә ут эчендә янгана Күз яшеңә тулган иде Бәгъркәем синең җаннарың Кеше сүзе кыя өметләренә Нигә шулай сыңлап аңладың Сенсіз өттім бәғірім, сенсіз өттім Кеше сүзләренә алдандым Сыңлап килде Сенсіз үтә инде таңнарым Синең рәнҗеш яшькәйләрең Караңгылыйдыр күз алларым Ümitlerine
süttüm Kişi sözlerine aldandım Ömrümün asıl yıl kayıları Sensiz öttüm bağrım sensiz öttüm Kişi sözlerine aldandım Узган аптада хит парадыбызга беренче тапкыр аяк баскан Ленар Гафиятуллин белән якынрак танышып идек. Ленар Башкортстаннан, Стәрлетамак шәһәреннән. Инде 5 яшеннән җырлый, музыка карата мәхәббәт туганнарыннан килгән. Мәҗлесләрдә аларның җырларын тыңлап, аларга кушылып җырлый башлаган. Ленарның җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. 1320 номеры тавыш 064 коды. Сезнең тавышларыгыз ярдәмендә ул икенче урынны яулый. Котлыйбыз. Telefondan cevap vermedin Dağın kimden mine günledin SMS'lar aldın yıladın mı Kimdir buşsuz yazdan tınladın mı Allah öndeş güttürme Şanlarını minin küydürme Yaşlarını yukka tügüp atlar sözünü üstten kürüp Endeşmişsin sonudan mükünme Yarım günler üzülme Qaramasın kişi sözüne Barsınan da yakınırak Barsınan da matururak Görünesin minin gözüme Barsınan da yakınırak Barsınan da matururak Görünesin minin gözüme Şembeden şimbege şaklı Tüzümlegim beliki yaklı Bir yanımda seni aşığım Bir yakta seni yaratığım Allah öndeş güttürme Şanlarımı minim küydürme Yaşlarını yukka tügüp atlar sözünü üstten kürüp Endeşmişsin sonudan mükünme Yarım günler üzülme Qaramasın kişi sözüne Barsınan da yakınırak Barsınan da matururak Görünesin minin gözüme Barsınan da yakınırak Barsınan da matururak Görünesin minin gözüme Gaybetler bızmaz Günleşülerge uğrun bulmaz Sen ışansan eğer de mina ışansan Min ışansam eğer de sina Allah öndeş güttürme Şanlarımı minim büyüdürme Yaşlarını yukka tügüp atlar sözünü üstten kürüp Öndeşmişsin sonudan ükünme Yarım günler üzülme Qaramasın kişi sözüne Barsınan da yakınırak Barsınan da matururak Görünesin minin gözüme Barsınan da yakınırak Barsınan da matururak Görünesin minin gözüme Barsınan da yakınırak Barsınan da matururak
Düşsün benim gözüme, gözüme. Elvira Kashapova yıkısını tuydura almayı. Bu anlaşılады. Bizning rezidentimiz 2 bala anisi. Şuna göre mümkünligi bolsa Elvira iş gününde yıkı saati kirtir idi. Мен kalsa bu büyük şəp fikir. Min büyük de kilişen. Siz de Elvira bilen kilişsəgiz, 1320 numarına tavuş 059 kodun yazıp jiberlerge unutmayınız. Ул bu atanın lideri. Alkışlayız hem kutlayız. Yazmışның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ышар өчен омтылу. Yazmışның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Şağında üse bexetli bala, asıl sıfatlarını da ul, özeni senen ala. Yazmışның zor bülegi ul, enile kızla bulu. Minen yeme, en yemina, ışar işenem telu. Yazmışның zor bülegi ul, Yazmışның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, кызым миңа, ышар өчен омтылу. Yazmışның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Кабатлый мені сөзен. Yazmışның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Минен еме, әни миңа, ышар өчен омтылу. Yazmışның зур бүләге ул, әниле кызлы булу. Мин кызыма, әни миңа, ышар өчен омтылу. Әне миңа, ышар өчен омтылу. Бүгінгі тапшырыбыз тамам. Мин Мөнир Рахмаев сезнең белән саубулашырга мәҗбүр. Киләсе очрашуга кадәр сез яраткан резидентыгыз өчен тавыш юллый аласыз. Актив булыгыз. Яраткан җырыгызның кодын тавыш сүзе белән башлап 1320 номерына юллагыз. Яки TMTV каналының ВКонтакте официаль төркемендә тавыш бирегез. Пока.
Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.